любим, и каждый из членов семьи относится друг к другу ласково. Иногда мы ссоримся, но потом наши отношения восстанавливаются, и мы миримся. Еще я думаю, что семья – это дом. Как будто он разделен на несколько частей. Но его строишь, и получается семья. Мне очень нравится своя семья. Я хочу, чтобы когда я вырос, у меня была такая же семья. Исәмісіз Татарстан хәбәрләрен бүген сезгә Гөлназ Гыниятова җиткерер, аларның кайберләре белән алдан танышып китегез. Бер тәүлек вакыт калды. Казан яхшы хәбәр көтә. Иртәгә Брюссельдә универсиада узачак шәһәр исемен игълан итәләр. Йортларга капиталь ремонт ясаучы предприятиеләр иләк аша үткәрелә. 77 фирма аукцион аша узмаган. Бетмәс төкәмәс бөкеләр башкаланың Ленин һәм Киров дамбаларында берничә сәгатькә хәрәкәт туктатылды. Әлеге уку йортын Африкада да беләләр. Аксакал вузга бүген 135 еллыгы уңайына машина тапшырдылар. Мишкәдәге балны бер кашык дегет министр урынбасары кәефен бер КАМАЗ чүп төшерә. Республикадагы чисталык вертолеттан тикшерелде. Автобус һәм тәмлек күстәнәчләр балаларны яклау көне уңаеннан социаль приюттагылар шундый бүләк иясе. Әлеге һәм башка яңалыклар Татарстан хәбәрләренең төп чыгарылышында 20 сәгатьтә карамый калмагыз. Адам белән һава тапшуында Йылдыз һәм Сирен Шараповлар гаиләсе. Сарман районына Казаннан журналист Йылдыз килеп төшә. Кала кунагын кунак итү һәм озатып җибәрү комсомол секретаре Сиренгә йөкләнә. Әлеге танышудан соң алар бүдән аерылмыйлар. Аларның исемнәре дә туры килгән шул. Сирен һәм Йылдыз. Мин аның күзләренә шундым, менә шын мәгънәсендә күзләрендә калдым. Димәк, ул сезгә беренче күрүдә үк тәэсир итә шундый. Беренче күрүдә ошатты. Мин хәтта аны аңлатып та бетерә алмыйм. Менә ул сезне беренче күргәч тә ошатты микән? Юк. Башта сез аны ошаткач, аны үзегезгә каратырга кирәк була бит инде. Мин алай караттым да дип әйтә алмыйм. Мин бары тик күңелемне ачып, аның янында гына йөрдем. Самими икәнлегемне билде ул мине. Бала жанлы икәнлекне аңлады, менә шушыларны аңлады һәм рәхмәт санлады. Йылдыз апа, менә үзегез ничек исәплисез? Егет кызны күбрәк яратырга тиешме, кыз егетне өйләнешкәндә? Мин уйлыйм, кызлар мәхәббәте көчлерәктер диеп. Көчлерәк булырга тиеш дип. Көчлерәк булырга тиеш. Менә шушындый гаиләләр сакланып кала торганнардыр дип уйлыйм. Чөнки ират бит инде ул булай да хискә саранрак җан иясе, әйме. Шуңа ул менә үзен яратканны белгәч, ул кешелекне барыбер ничектә булса җавап бирергә тырыша. Димәк, сез хатын кызын күбрәк яратырга. Хатын кызы күбрәк яратырга тиеш дип уйлыйм. Мин гомумән хәзер улларыма да шулай дип әйтәм. Без яратабыз дип, теге үзегезне хөрмәт итмәгән, яратмаган кызлар янында йөрмәгез зинһар дим. Үзегезне яраттыра алыгыз. Яраттыра алу тоже зур әйбер бит ул. Аның өчен теләсәкемне бит яратмыйлар. Менә, мәсәлән, мин Сиренне нигә яраттым? Ул эшми, ул тартмый әйме. Хәзер менә уларыма әйтәм, менә яраттыра белегез сез кызлардан. Яраттыру өчен нәрсә дә булса эшләгез менә. Яхшылык эшлисезме анда. Кызлар яратса, алар ул мәңгелеккә. Мин күп гаиләләрне беләм. Менә хатын кыз üzülеп яратса, ул менә хөрмәт итсә, ул бит ничектер бердән начарлык эшлисе килми, бердә үпкәләттерәсе дә килми, гел яхшылык кына эшләп торасы килә бит инде ул яраткан шәйме. Без бит инде 18дә өйләнешмәдек. Гаиләнең кадерен белергә өйрәнгәч кенә өйләнештек без. Безне язмыш шулай гына очраштырды. Димәк, хатын кыз яратса, ирне дә гашыйк итә ала булып чыга инде бу. Мин шулай дип уйлыйм. Менә хатын буларак ниндирәк ул? Ниндирәк хатын кыз, ниндирәк хуҗабикә ул, Йылдыз апа? Хатын буларак без бит инде тоже баш бирмәскә кирәк. Хатын кыз мишәрия ул гыпшым шундый халык баш бирмәстә. Но хатын буларак та, әни буларак та тормыш әйбәт булсын өчен тырышайм сездә. Өйләнешкәндә бит инде нәрсәдер җитмиде, нәрсәдер булмыйды, андый проблемалар булдымы сезнең?
Юк, алай бөтенесе җиткән ие бугай инде. Безнең Хатын кыз бик таләпчән була бит инде ул. мин артык таләпчәндер дип уйламыйм үземне. Мин күп сорамыйм. Миңа җитә. Аның үзенең исән булуы, шушы минем янда йөрүе. Акча дип тә, ни дип тә. Мин бик хатын кыз да түгел бугай. Юлай дисез. Менә шушылай инде. Байлыкка да бик артык кызыкмыйм. Башка төрлерәк мин барыбер. Үзгәртергә тырыштыгызмы бер-берегезне, әллә ничек бар шайгына кабул иттегезме? Үзгәртеп булмый торгандыр ул бер-беренең характерын. Шул менә анда инде ияләшергә бер-береңә. Ияләшергә миле Яки аерылырга, яки ияләшергә. да. Йолдыз апа, менә бүген көндә сезнең 5 балагыз бар. Малай арты малай алып кайткансыз. Курыкмадыгызмы соң? Хәзерге көндә карап сезгә гаҗәпләнүчеләр күпме? Үзегезгә әйтәләрме? Гайри гаҗәп әйбер юк монда. Һәр гаиләдә шулай булырга тиеш ул. Бер дә нигә хәзер менә 2 генә бала табалар? Нигә Россиядә бала ярым гына туры килә гаиләләргә? Эш гаиләнең берсе баласыз, бөтенләй баласыз. Чөнки карьера дип, акча дип, теге кайчанда вакыт җиткәнен көтеп торалар инде. Ләкин Худайдан вакыт җитсә, миңа калса, теге бәлки аларга да җиткәндер, ләкин алар менә барыбер табигатькә дә ничектер каршы киләләр кебек миңа. Һәм семья дигән сүзнең үзендә дә семья бит, 7 мин булырга тиеш. Ул бер дә гаҗәп түгел. Анда әле әби белән бабай да булырга тиеш. Безнең гаиләгә менә алары җитми. Әни мисән булса, мин бик бәхетле булган булыр идем. Тагын да. Ләкин нишлисең, язмышка каршы барып булмый. Бер дә гаҗәп әйбер дип санамыйм. Мин үзем генә үстем. Ул гаилә менә инде. Ул дөрес әйберме? Ул бөтенләй дөрес әйбер түгел. Үзегенә үскән Йолдыз апа бер-бер артлы балалар таба. Кыз табу уе күптәннән булса да, 4-нчесе дә малай булып туа. Шул чакта аның күңеленә бәлки ятимнәр йортыннан бер кыз алып, үземне дә, баланы да бәхетле итәргәдер дигән уй килә. 5 ел әзерләндем, ул менә Газиз тугашта шушы уй башка керде минем. Ул Газиз белән әле бәби тудыру йортыннан да чыкмаган идек. Мин бала эзләп йөрдем. Инде 4-нчесе дә малай булгач, булмаганы, инде теге өмет эзелгәч, буласына, шуннан Йолдыз апа, үзегезнең 5-нчесе кыз булыр дип, тагын 5-нчесенә кайтырга уйламадыгыз? Аны бәлки нинди дә булса гарантия булган булса, бәлки алып та кайткан булар идем мин әйме, бер нәрсәгә дә карамыйча. Ләкин бит безнең нәселдә малайлар нәселе безнең күп бездә, хәтта минем бабам да 97 яшына хәтле гомер иткән минем бабай да, алар нәселдә 7 малай булганнар. Мин шуннан соң аңладым, теге табигатьтә бар, бер нәрсәдә юктан бар гына булмый, бит анда нидер бәйләнеш бар. Шуңа, димәк, теге 7-не тапсаң да малай булачак икән дип уйладым инде. Һәм менә шушындай юллар теге бу ятим балалар турында сөйли башлагач инде, аннары аларны телевизорлардан күрсәтә башлагач, әни кирәк тапшырулары булды бит инде. Менә аларны карап, без гаилә белән карыйдыр аларны. Анда бик матур җырлар җырлыйлар иде. Теге әни найди меня мама, где ты мама диде, шушындыйларны, шуларны җырлап карадык без башта. Иптәшем дә каршы килмәде, андай нигә аны күп кеше шаккатып әйтә. Ничек менә ул хатын кыз теләргә мөмкин, хатын кыз бит ул ана, ул теге балаларга ничектер якынрак. Менә ничек син иреңне ризалата алдың дип сорыйлар миннән. Мин аны алай артык ризалаттым дип уйламыйм. Ул үзе риза булды, чөнки ул балаларны бик ярата. Менә шушы ятим балаларны күрсәтә башласаң, ул әле бәби тудыру йортларын карый башласа, шу килеп карап утыра ул аларны. Инде теге бер вакытны ятим бала, шул әни кирәк тә ятим бала бер кызны көтә. Шык кызым монда, шык монда дип утырды. Шуннан мин әйтәм, чынлап да аның да уенда шул икән, бу адамны инде теге эшләргә вакыт җиткән икән дип уйладык инде без. Белүемчә, сез тагын бер кыз алгансыз. Бу адымга бару сезне куркытмадымы? Юк, адымга бару куркытмады. Инде балалар белән дә утырып сөйләшкәч, алар алдыннан иткәч һәр олы малай, олар инде балаларның һәр бала да бәхетле булырга тиеш бит дип, авылда бәхетле булырга тиеш бит дип, үзләре үк әйттеләр, теләк белдерделәр. Башка балаларны да алсыннар инде. Алар да бер зыян эшләмәгәннәр бит инде. Нигә алар ата-анасыз
булырга тиеш. Аларны бөтенесе яратырга тиеш. Безне шикелле алар. Алар бер нәрсә эшләмәгәннәр. Алар гаепле түгел алар. Аларны бөтен кешеләр яратырга тиеш. Аларны да алсыннар башка семьяларга. Үзе бер хикмәт, Ходай хикмәт инде бу. Менә күрәсең шушы бала тугач та миңа Ходай ул әйткәндер инде, сезнеке булырга тиеш бу дип. Без хәзер ул адашып кына йөргән, теге аз гына ялгышканнар гына ул безнеке булырга тиеш булган. Ул игезәк булырга тиеш булган дип. Хәтта күргәч тә әйтәләр әле. Бигрәк ошаган ул сезгә, ул сезнеке түгелмени? Мин сорамакчыйм, сез үзегезгә ошаган кызны эзләп бирдегезме? Сайлап алдыгызмы аны? Юк, сайламадык та. Biz birinci күргән баланы алдык. Biz birinci менә миңа туган көнемнән соң, әйтәм, булды җитте. Кыз алып кайту турында уйларга кирәк дип документлар җыя башладык. Һәм әйтәм, мин үземә 45 яшь иде ул. Һәм мин үземә бүләк ясыйм, әйтәм. Мин быел кызлап кайтам дип инде. Һәм аның теге рәсми эшләр шактый мәшәкатьле булды. Аның документлар җыярга күп иптәшемнең вакыты юк, анда йөрергә, шулай кайсына үзем, кайсына бергәләп барып, анда табибларны үтәргә, күп инде аның мәшәкатьләре, теге булай күреп кенә бирмиләр, билгеле һәм дөрес эшлиләр. Алайда әле менә кайбер гаиләләр кире китерәләр дип инде. Менә бу бала да шулай ишетелде ул безгә, аны кире китергәннәр дип. Бер гаилә алган, кире биргән. Нәрсәсеннәндер курыкканнар, нәрсәдер уйлаганнардыр, белмим, уйлап җиткермәгәннәрдер. Шуннан соң безгә башта документларны биргәч тә бу балаларны инде уллыкка алу үзәгендә, республика үзәгендә икәннәр иде. Кызларга чират күп, 1-2 ел көтәргә туры килер. Мин инде шунда ук әйттем, минем 2 ел көтәргә вакытым юк. Без инде шактый яшьтәге кеше, миңа әйтәм тиз кирәк. Шулай дип, уйнын шунын бергә әйткән идем, алар мине эзләп таптылар. Барганда инде безгә күрсәттеләр фотографиясында, барып карагыз, ошамаса әйтәсем, мин товар түгел бит ул. Аны барып карап нитәргә. Бардык, нигә приютка күрсәттеләр, сразу алып та кайттык. Әйтәм, әйдә барып карыйбыз. Ул әйтә, ул ди, сиңа ди товар түгел, барып карарга ди. Сиңа кыз кирәкме? Барабыз да алабыз ди. Без барып алабыз дип белән идән ушулай чыгып киттек. Азизне алдык. Бүтәнләрне алмадык, Азизне алдык. Балаларга 1 июнь көнне иде ул, аның ансы да бер теге шиләр эшендә, язар эшендә түгел, ушулай туры килде генә. 1 июнь көнне балаларга күчтәнәчләр алып, алмалар, конфетлар алып, приютка барабыз бит инде, балалар йортына барабыз. Шунда барып күрү белән шулай biz аны алга утыртып сиеп, шулай машинага утыртып алып та кайтып та киттек. Хәтта беренче күрү белән әни диде, мен уйлыйм инде, әйтәм, берәр 10 көннән, муш берәр айдан әни дия башлар инде бу бала дип. Алар күрәсен көтеп торалар. Без хәзер дә сөйләшәбез без аның белән. Шулай йокларга яткач инде, мин сине, әни, нәкъ менә мин сине көткән идем ди ул. Нәкъ менә сине ди, син шушындай итеп күз алдына китердем мин сине ди. Синең әйбәте дип тә, шулай кызлар бөтенләй башка төрле икән алар дип куя минданнар. Әдилә, син әниеңне озак эзләдеңме? Озак көттеңме? Бик көттеңме син аны? Син аны шундый булыр дип күз алдына китерә идеңме? Синең гел монда яшисең киләме? Монда сиңа рәхәтме? Ул бала беренче күргәчтә сезгә ошадымы? Әйе. Беренче күргәч ташады, ул җабык кына, шандыр гына инде, буйда хәзерге шикелле түгел, бездә үсте инде 1 ел эчендә. Шу астан гына карап тора, ул бер төрле, тормышны күргән инде, ничәдәсең ул дөньяга. Акчасын күреп өлгергән. Әйе, күреп өлгергән. Бәлки, муста кемдер дип карагандыр бәлки. Ләкин мин аны күрү белән ничектер, менә хыялымда авырлы шакларда бит инде күз алдыңа китереп җөрисең, бала төшләреңә керә бит инде ул бантиклы кызлар. Мен шуны күз алдыма китердем дә, мин алдыма утыртып сөйдем дә, эй кызым, мин сине ничек озак эзләдем, син монда булгансың икән дидем дә, кочаклап җыладым. Ул мин күзләшләрен сөртә. Бу апа нигә җылы икән инде? Теге табышка җыламыйлар бит инде, таптык бит инде. Ул әни, син минем әнием була, син минем кызым буласыңмы дидем. Ул баш селкеде. Еді. Шулай очраштык, шулай кавыштык. Силәргә яраса әйтәм, мин аны алган булганнар.
нишәптер кургып китергәннәр. Кызны инде шуннан һәрбер машина килеп туктаган сайын уларны көтеп тора торган булган минем артынан килделәр, минем артынан әти әни килде дип инде. Мин алай бала тәрбияләргә куркмыйм. Но менә аның өметен аклый алсам дип кенә уйлыйм, аны сүз дә юк. Безнең балаларга да бәхетле итәсе килә, аны да бәхетле итәсе килә. Аерганым юк аны, нитеп син тегә дип. Күңелемдә дә андый юк. Бала булгач ул бала. Ул бит үсә. Ул бүген, мәсәлән, 6 киләсе елга 7 булаймы? Аннары әти-әнисенең язмышын кабатламас дип тә кем дә әйтә алмый, андыйга да гарантия беркемгә дә бирелмәгән, ул кемгә дә, хәтта безнең балаларга да андый гарантия бирелмәгән. Юк ул андый бер. Һәм ничек дип әйтим, менә аны бит тормыш итәргә дә өйрәтергә кирәк. Ул матур бантик тагып, матур күлмәк киеп, пишмактагына утырып тормый бит инде. Аны яшәргә өйрәтергә кирәк. Аны мин мәсәлән үземнекеләр шикелле үк өйрәтәм. Үземнекеләрне ничек кай вакытта әрләп тә аласың, кай вакытта шелтәләп тә куясың, мактыйсың да, шулай бит инде әни кеше. Хәтта иптәшләр дә күргәч, башта башка төрле уйлаган идек сезнең турыда. Күргәч, чынлап та менә үзегезнеке итәргә яратып алгансыз икән диделәр. Сүзләр инде күп ишетергә туры килде. Теге быел колак кына төссен. Бәлки көнләшү дә бардыр инде. Теге татар халкына ул хасай бер акча биргәч алалар инде диделәр, инде дәүләт бит инде барыбер урсат эшли поддерживать итә, ярдәм итә, ярдәмнән ташламый. Аннары соң икенчеләре әйтте инде сезнең менә дөньяга чыгасыгыз килә, теге телевидение төшерсен, анда язсыннар дип. Минем җавап кисәдә түгел иде, минем аңа җавабым әзер иде, аның буласын, андый сүзләрнең буласын белеп тордым. Мин әйтәм, балалар йортында соңгы бала түгел, сез дә алагыз, сезгә дә шулай ук түләрләр, шундый ук мөнәсәбәт булыр. Ләкин аның өчен бит башта әле теге иң иркен генә түгел, күңелең иркен булу да кирәк. Игә сыя ул бала, менә күңелеңә сыйдыра аласыңмы син аны? Чынлап та, менә үз балаң шикелле итеп кабул итеп буламы? Анса аның теге җиңел әйбер түгел. Ләкин Ходай шаһит, минем аны кыерсытканым юк. Үз балама күпме бирсәм, аңа да шуның хәтле тәлинкәгә салам. Нигә? Аңа алсам, Адиләгә дә алам. Чөнки әле Адиләгә беренче алам. Матур күлмәкләрне бит инде минем хыялда йөргән. Ул базарда матур күлмәк күргән сайын минем күземә яшь чыгадыр. Мин буларны кемгә алып бирә алмыйм икән дип. Хәзер менә ул Аллага шөкер, андый проблема шешелде инде. Хәзер күлмәкне иң беренче матур күлмәкне Адиләгә алабыз. Сиңа матур күлмәкләр алалармы соң? Ә бу өстендәге күлмәкне кем алып бирде сиңа? Әни. Әни алып бирде. Син үзең сайладыңмы? Ә чәчләреңне кем үрә? Айнура Байгазиз. Синең бөтен нәрсәң дә бармы? Әйе. Тагын нәрсә кирәк сиңа, балам? Тагын бер нәрсә кирәкме сиңа? Юк. Синең бөтен нәрсәң дә бар, әйме? Әйе. Безгә менә шушы ничек дип әйтәм, осрамага бала алган гаиләләргә шушындый бер китапчык бирделәр. Анда мифлар һәм чынбарлыклар дигән бүлеге бар аның. Һәм анда шундый сорау бар инде. Менә сез курыкмыйсызмы, аның ничә елдан соң кем буласына, ни дип инде шушындый сораулар бар. Һәм анда әйткән, әйе дигән, теге контингент җиңел түгел, детдом балалар йортларына эләккән контингент инде алар тормышны күргән балалар. Ләкин һәм аларның әгәр шушында балалар йортларында турып калсалар, бик азлары гына чын кеше булып та үсә дигән. Ләкин нәк менә анда турып калганнары бит. Алма агачыннан ярак тәгәрәми дип әйтәләр. Бу юлы инде сез үзегез алма агач дигән. Миңа ушулар шундый шады. Димәк, ул синең яннан ярак тәгәрәми дигән сүз. Һәм шулай була күрсен, билгеле, өметләнеп үстергәч инде. Менә сез әйтегез, баланың бәхетле булырга хакы бар дип. Әйе. Менә бала бәхетле була алгач, ә менә сез үзегез бәхетлеме? Беренче тапкыр эшкә баргач, миңа син бер 10 елга яшәргәнсең. Күзләреңдә синең менә шаткалар бар. Элекеге менә эшкә килгән вакыттагы йолдыз син. Кара инде бәхет иткән бит бу сине. Сиңа шул гына җитмәгән икән диделәр. Сиңа сорадылармы сиңелкәш кирәкме дип? Синнән сорадылармы? Әйе. Ә син чыннан да кирәк дидеңме, кирәкми дидеңме, нәрсә әйттең син? Мен әйттем кирәк.
Неге кирәк иде ул сиңа? Посуду юарга. Чынлап әйтсәк, Ну, кызлар семьяда булырга тиешләр инде. Алар матур, юмалы. Ну, әниләр шикелле инде алар. Алар әни шикелле балалар да кирәк. Гаилә йылы бит инде. Гаилә йылында бөтен җирдә әнәттәге шиклар элделәр. Нигә? Куллар куелган. Әни кулы, әти кулы, шуларның басы әни гаилә. Менә әти кулы, әни кулы, монсы синеке, монсы әтинеке, бусы Газизнеке, бусы минем кул. Әйеме? Әйе. Без шулай яшәбез инде. Аңа ничектер менә гаиләгә кирип китәр өчендә гаилә дигән менә бу статусны да әзрәк бит инде күтәрәләр барыбер шул 1 ел өчен 1 ел гына булса да аңа да димәк андый балаларга да җайлырак әле ул. Бит бездә генә түгел, гомумән бик күп алдылар бит инде республика буенча. Һәм менә шушы шәфкатьлек елыннан соң киләсе елны гаилә елы итү менә шушы балаларга гаиләгә кирип китү өчен ул ниндидер бер хәтта үзенә күрә бер ярдәм дә дип уйладым. Һәм бик дөрес эшләгәннәр менә шулай нидеп күчүне. әмма сез хәзер бала алырга теләүчеләргә нинди киңәш бирдегез? Иң беренче күңелеңне тыңларга кирәк. Шунлап та син бала телисең икән, ул авырлыклар, алар теге бала авырмый да үсми, кисезләнми дә үсми. Алар бөтенесе онтыла, бөтенесе менә шушы матур мизгелләр кала. Алайса кешеләр әйтәләр, имеш менә шул алмагашыннан ярак тәгәрәмәсме дип, 5 елдан соң нәрсә була дип тә, 5 елдан соң нәрсә булганын кем белгән? Әле аның 5 елдан соң. Син бүген менә шушы сабыйның елмаюын күреп, күңелеңдә сөенеч туа икән, миңа калса шул җитә. Балаларның бәхетле итү үзе бер бәхет. Бала бәхетле булырга тиеш. Ата анасы булырга тиеш. Аны яратырга тиеш. Әниләре яратса, бала уже бәхетле кеше. Әмма син үзең бәхетле кешеме? Мин бәхетле кеше. Мин әнием, әтием бар, исән алар мин. Мин аларны бик яратам. Сирена абый, менә 5 бала белән бит инде ул һәрвакыт өйдә шундый шау-шу була торгандыр, шулай бит? Сезнең арыган чакларыгыз булмыймы? Аларны ачуланган чакларыгыз буламы? Алар бит инде шаярга да тиеш, уйнарга да тиеш. Алар бит яшьләр үзләренең инегран кая алмый торган вакытларда утырып торса тоже ишин пошарый. 60 яшькә турып торалар бит. Да. Бер гаиләдә үсмәгән бит инде ир белән хатын. Кашлыклар килеп чыган менә бала тәрбияләгәндә. Ул әйтә, егетләр шундый булырга тиеш, малайлар бит безнең. Мин малай күрмәгән үскәндә дә мин инде теге тәртиплерәк, шымарак, шундай булсыннар дип уйлыйм. Иптәшем әйтә, алар ди тормыш итә белергә тиеш, алар үз сүзле булырга тиеш, үзләренең сүзләре булырга тиеш дип. Сирена абый, менә өйдә 5 бала булу ул нәрсә ул? Ничек ул? Бәхет. 5 баланы сез күңелгә сыя дидегез. Ләкин аларны карау өчен әлбәттә матди якта кирәк бит инде. Бу яктан авыр түгелме? Юк, матди яктан безнең Аллага Чөнки бик күп гаиләләре нәкъ менә шул куркыта. Матди яктан безнең Аллага шөкер, иптәшем эшми тартмый, теге юкка акча сарыф итми, ләкин тамакка ашарга, нигә балаларны сыйларга да онсына акча кызганмыйбыз, булганга кызганмыйбыз. Аллага шөкер. Булганна шөкер итеп яшәсәң, тута белүдән дә килә. Әгәр теге базарга барып нәрсә күреп шуны алып җирсәң, менә акчасыз калып, теге запассыз яшәүне яратмыйм да. Чөнки бүген булай дөнья, иртәгә нәрсә була, кем белә. Хәзер бит бик күпләр кредитка, бурычка яшиләр. Юк, мен аңардан котымыша андай әйбердән. Әйтәм, бүген бер төрле дөнья, иртәгә кем белә. Менә шушы Алла сакласын. 5 балаң белән, бурычың белән калсаң. Сен кем теге кулсызларга тора? Байлыкка кызыкмыйбыз без. Ничектер менә күбрәк рухи байлыкка игътибар итәргә тырышабыз. Бу телевизор каршындагы сүз генә түгел инде. Бу чынлап та шулай, безне белгән кешеләр дә шулай диләр. Хәтта дуслар да, сездә шундый рәхәт, менә сезгә килгәч ял итәбез без дип, килеп шулай ял итеп кенә китүчеләре дә бар бездә. Ятып кына торыйга әле сездә шундый рәхәт бит иде дип. Ул теге байлык булсын дип, аны җигертеп инде тәмам хәлдән тайдырып, ул байлыкның аның ни кызыгы бар аннары. Аннары ул байлык уртак булса гына, уртак мал гына
бәхет китерә. Бергә тапсаң гына. Аннан ул байлык балаларга ул шулай ук аны теге атамалы жәл түгел дигән аны безнең татар халкы бик акыллы. Улар аның кадерен белмәячәк. Чөнки үзең тапсаң, үзең эзләп тапкан, маңгай тереңне тамдырып тапкан гына ул байлык була. Менә бер машинада йөрисең әйме, икенчесе джип булса да, ике машинада бер юл йөреп булмый. Берсе аның гаражда тора. Ул байлык бит инде. Бер күлмәкне бриллиантлардан төгелгән булса да, шунысын кисәң әйме, икенчесе алтыннан ясалган булса да, ике кат өстенә күлмәк киеп булмый. Уйлап карагыз әле үзегездә. Бер идә торасың, икенчесендә турып булмый. Шул бер җитә бит инде кешегә. Булган хәтлесе генә. Артыгы нәрсәгә кирәк? Барыбер кала. Аппарат беркемдә алып бармый. Туган вакытта баланың кулы менә теге фәлсәфәләрне яратам мин үзем. Туган вакытта баланың кулы менә шундый була. Ул бөтен дөньяны йомарлап алам, менә ушлап тотам мин дип әйтә. Киткән вакытта кешенең кулы менә мондый була. Юк, каласың инде дөнья була. Берсе алып китә алмый ул. Шул үзеннән якты из генә калдыра ала. Газета укучыларга, айрыша Сабан газетын яратучыларга Йылдыз Шәрәпова исеме яхшы таныш. Быел ул ел хатын-кызына да тәкъдим ителгән иде. Бәллүр каләм иясе Абдулла Алиш исемендәге премия лауреаты Йылдыз Шәрәпова иң беренче чиратта 5 бала анасы һәм балалар шагыйрәсе. Әни безгә яшкана зоопаркка илтәмди. Энем риза, әйдәсең, булмадык бик күптән ди. Әни әйтә бер илтсәм, тиз генә алып кайтмам. Зоопарк җәнлекләренә охшагансыз бар яктан. Әтәшләр күк сугышасыз, ду килеп ит уздырып, хәтта кылана беләсез, маймылны да уздырып. Хәйләгә килгәндә төлкене дә җиңәсез, кирләнергә дигәндә дәүмегезлек кәҗәсез. Шуңа зоопаркка илтсәм, бик тә теләп алырлар. Әле алай гынамысың, рәхмәт әйтеп калырлар. Әни безгә шулай дия. Беләм инде, шаярта. Бездән башка ни эшләсен соң? Ул бит безне ярата. Шаяннар, шуклар булсак та, турсак та